Татарстанның Кукмара районы Мәшкәрә авылында туып үскән. Узган гасырның 60-нчы елларыннан бирле Ульян шәһәрендә яшәүче Асия Памликова моннан нәкъ 80 ел элек 1941 елның 22 июнендә дөньяга килә. Әни әйтәйди, "Ей кызым, син тугач минем бәхетле иттең" дидер. Ә мин сорыйдым, "Нәнә дибез, нәнә ничек мин син тугач бәхетле иттем икәнсең" дигәнем. Ул әйтә, "Син булгач мине окоп казырга җибәрмәделәр." Окоп казырга дип әйтәйди. Майны районы Яумаклау шавында яшәүче 13 бала анасы Шәмсиниса Алмакаевага исә сугыш башланган елны 14 яшь була. Шунлыктан аңа сугыш елларының бөтен авырлыгын һәм кайгы хәсрәтен дә байтак күрергә насыйп булган. Бүген инде аңа 96 яшь булса да, Шәмсиниса ул елларны әле бүгенгедәй хәтерли. Абыем эштә. Алар ise yüzümden 9 kilometre dal çeşliler idi. Ağır işte тоже. Şaktör. Abim eten bayna kemettesin der. Anasını karasam indi ikinci günü bana getirip verirler. Anarga iten paviska. Uzalıp giderler indi abine. Baduliski da Gitti сугышка. Daha soğuşka gitti. 98 яшьлек сугыш ветераны Najia Ядгаровага 17 яшендә кулына корал алып ил азатлыгын сакларга насыйп булган. 22 июнь көне минем тормышымдагы иң кайгылы һәм мәңге онытылмаслык авыр көн булып хәтеремдә калды дип искә ул. 22 июнь көнне аларның мәктәптә чыгарылыш кичәсе була. Директор кирде дә, анда зур гына репродуктор. Включите, кычкырды безгә. Что такое дибез? Уже кирде включатель шел репродукт, но анда Молотов выступает. Начало войны. Ну что делать? Без уже все. Безнең группада 19 малай, 6 кыз идек без. Шул малайлар тордылар да, заявление яздылар да, ашамадылар да, içмәделәр дә, киттеләр военкоматка сразу. Авылга кайттым да, әнигә әйтәм, әни инде тоже җылый. Безнең бит шу әти фронтта булды инде, мин дә. Не могу. Көне буе кайсы гына ветеран янына кирсәң дә, аларның саубулашкандагы сүзләре сөйләшеп куйган кебек. Бер төрле. Теләсә кайсы авырлыкка да түзәрбез. Сугыш кына булмасын. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.